Татар Team КВН командасы. Кайнар алкышларыгыз. Хайырлы кеш достар, алдыгызда Татар Team КВН командасы. Һәм безнең бүгенге финалны җиңү өчен барлык компонентлар да бар. Бездә мәзәк аңлатучы кеше бар. Бик тәрбияле сыер сөтне никахтан соң гына бирә. Аңлатам. Менә сыерлар бит үбешмиләр. Никахның моңа ни катышы бардыр? Гомумән мен бу мәзәкне аңламадым. Бездә мәзәктән көлүче кеше бар. Бездә кызык көлүче кеше бар. Һәм бездә бар Чулпан Рушановна. Туктагыз әле. Монда бит безне мыскыл итүче кеше юк. Кая ул теге сары шланг? Нинди шланг, максимум трубочка. Нәрсә кирәк сезгә? Әйдә, әйт инде минем ботларым симез дип көлсеннәр. Миңа башка сезнең симез ботларыгыз кирәкми. Минем яңа ботларым бар, кызлар. Менә бу татфакның киләчәге, бу яңа буын, менә киләчәк заман, хәзерге заман, үткән заман, борынгы заман. Австралопитек. Мин вообще-то Актаныштан. Ну әйтәм бит австралопитек. Так, Ишак. Ой, Ришат. Нәрсә белән алар бездән яхшырак? Беренчедән алар юыналар. Алар метродагы турникет аша узалар. Һәм алар кызларга ашаган. Без кемгә ашаган? Хатыннарга. Кызлар, чынлап та сез бит инде бик карт. Сез бит хәтта ки СМС-ка җыя алмыйсыз. Сездән столовый исе килә. Вообще-то, бу минем парфюм. Кызлар, бу сезнең 3нче финалыгыз. Әйдәгез инде сәхнәне яшь, матур кызларга бушатыгыз инде. Әйе, без финалда 3нче тапкыр. Һәм ничек әле маңкыртлар әйтә? Бог любит троицу? Менә дөрес. Ә сезне эшегезне яратмый. Так, Чулпан урында басып торган вакытта барыгыз ышкыныгыз моннан. Без әле кайтачакбыз, понятно? Ага, фестивальда. Татар Team КВН командасы киттекме? Киттек! Күз алдыгызга китерегез эксгибиционист психушкада. Карагыз. Хөрмәтле жюри, менә без булачак укытучылар. Хәзер сез безгә билге куясыз, ә киләчәктә без сезнең балаларыгызга билге куячакбыз.
Хәзер күз алдыгызга китерегез. Мәктәптә булган хәл. Так, дәреснең 20 минуты узды бит инде. Кая йөриләр бу балалар? Үтерәләр инде алар мине. Хәерле кич, кадерле дуслар. Барыгызга да сәлам. Һәм без татар теле дәресен башлыйбыз. Так, Исламова, утыр әле урыныңа, кылтайма, пожалуйста, ярамы? Йөрәк шошып. Агдеев, син ниге Гөлсүмгә каласың? Әйт әле, нинди хәл ул? Вообще-то мин мәктәпкә Чаллыдан киләм. Сың 2 сәгатькә иртәрәк тор. Софиулина, менә мондаймы мин синең дневнигыңа замечание язган идем. Иртәгә әтиеңнән миңа мин укыдым дигән имза китер. Һәм менә монда да имзасын куйсын, ярамы? Минем кызымның исеме Фәнүзә. Шул. Так, балалар, безнең иртәгә үз идарә көне. Кемнең директор буласы килә? Нәрсә, Фаттаховтан башка бер көнең дә буласы килмимени? Агдеев, иртәгә син директор булырсың. Yes! Так, дәвам итәбез. Безнең хәзер татар теле дәресе. Так, утырыгыз. Звонок ул укытучы өчен. Хәерле кич! И с вашим разрешением я перешел на русский. Урок прошел отлично, все замечательно, супер. Всем 5. Спасибо. Фаттахов молодец. Şaktırmadın, tındırma, koptırmadın. Şeşekleri isnetmedin, siyem dik de eğitmedin. Şapkırmadın, şişmedi, ısıtmadın kişede. Eleğinde yerisin, yufka buşka dikmege. Кадерле дуслар, менә без 3нче сезон инде без. Бүген финалда 4 команда. Безнең 2нче һәм 3нче урын алганыбыз бар. Ә менә 4нче урын алмаска бүген бик тә тырышырбыз. Татар Team командасы бик зәһрур рәхмәт сезгә.